Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Атнаның иң кадерле, иң изге көнендә сезнең белән эфирда мин, Миңназым Сәфәров булырмын. Иртәнге акыл кичкә ярамаган ашыгыч, буталчык һәм хакыйкать белән ялган буталган дөньяда юл сабырга, кыйбланы буташтырмаска кем ярдәм итәргә тиеш? Бүген нинди мәгълүмат чараларына ышанып була? Каләм бүген дә изгегә тартамы? Шулар турында сөйләшү өчен без бүген студиягә гомерен журналистикага багышлаган шәхесне чакырдык. Риман Солтан улы Гыйлемханов 1949 елның 18 гыйнварында туган. Арча районының Субаш аты урта мәктәбен тәмамлый. Бер ел клуб мөдире булып эшли. 1967-72 елларда Казан университетының татар филологиясе факультетында белем ала. 1972 елда юллама белән Азнакай мәктәбендә укытучы булып эшли. 1973 елдан Татарстан дәүләт телевидениесендә хезмәт куя. 1992-2003 елларда Татарстан яшьләре газетасында, 2003 елдан Ватаным Татарстан газетасында эшли. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре хатыны Фәридә ханым белән бер ул үстергәннәр. Хәерле көн, Риман абый. Хәерле көн. Өченче көн генә әле Ватаным Татарстан газетасы Арча хакимияте белән берлектә сезнең юбилеегызны матур итеп үткәрделәр. Форсаттан файдаланып, бүген сезне телевизорда таныган тамашачылар һәм сезне укып барган тамашачыларыбызга исеменнән дә шул бәйрәм белән, гомер бәйрәме белән тәбрик итәргә кирәктер иң беренче чиратта. Рәхмәт. Икенчедән, 50 ел дип әйттек, әйме? 50 ел ул тарих өчен әлбәттә пүчтәк вакыт, әйме? Ләкин кеше гомере өчен ул хайран гына зур вакыт, бер тулы бер кеше гомере. Һәм шуны әле ярты гасыр дип әйтсәң, тагы да зуррак. Ярты гасыр, гасырга төшсәң, 50 50-се дә күп инде аның, 50 ел, ярты гасыр. Менә шу кадәр журналистикада эшләп тирең калынаймасын өчен һәм битараф калмас өчен тормышка нинди шарт үтәлергә тиеш? Чөнки бит теләсә нинди эштә дә кеше автомат рәвештә эшли башлый, тиресе калыная, йөрәген бозмый башлый. Ә менә журналистика бит алай андый мөмкин эш түгел. Иң беренче заман заманга иярү дигән сүз бар бит, заманга иярү бару, заманнан калмаска дип. Калышмаска дип. Калышмаска дип. Менә мин күбрәк уйлыйм, заманнан әзрәк кенә алдарак барырга кирәктер дип. Барыбер дә. Чөнки ул арт әз генә саңа калсаң инде ул үтеп киткән поезд артыннан хуш дигән сымак кына булып китә. Чөнки сезнең синең уең да, бөтен язмаларың да иртәге көнне уйлап эшләнгән булырга тиеш дип уйлыйм мин. Без үткән көндә генә шулай булды, шулай булды дип барсак, алдагысы турында әзрәк кенә хыялланмасак, ул кешегә кызык түгел бит әле. Ие, кешедә өмет уятырга кирәк барыбер. Алар анда уйлан уйларга мәҗбүр итәргә, кая барабыз, ни өчен барабыз, ничек барабыз, барысын да без радио, телевидение тамашачы белән турыдан-туры сөйләшү кебек бит инде, име? Экран. Мин үзем менә шушы телевидениедә эшләгән кеше буларак, һаман да шушы гадәтемне калды, онытмыйм. Мин язырга утыргач та күз алдына китерәсең, тамашачыны, име? Мин укучымны күз алдына китерәм дә, ул миннән нәрсә язганны укырга тели икән дигән менә шушы уй һаман да бар. Аннан соң мин бер әйтә торган сүз бар. Ул бөтен һөнәр кешеләренә кагыладыр. Без бик укымышлы булырга тиеш, журналистлар. Бик мәгълүмат булырга тиеш. Әле без язганда да менә мин үзем белгәннең бер 30 проценты кәгазьгә төшсә, шул җитә дип уйлыйм. Калганы мин үземнең күңелдә калырга тиеш. Ул күңелдә калганын да тагы уйдан эшкәртәсең, аны өстисең, үзгәртәсең. Һәм менә без шушы бик мәгълүматлы дигәннән без бөтен һөнәрнең әзерәк нечкәлекләрен тоерга тиеш. Бүгенге барган вакыйгаларны белергә тиеш, чагыштырып карарга тиеш. Дөньяның кая таба борылганын белергә тиеш, үземе? Анализ ясарга тиеш күпмедер дәрәҗәдә. Чөнки заманнар катлаулы. Менә бу әйтеп йөрүчеләр бар ич инде. Әй, тегендә фәлән нәрсә башланган, теге нәрсә башланган, сугыш башланган, менә бу утка тотканнар дип. Менә ә журналист ул иң башта уйлый, ни өчен, сәбәбе нәрсәдә, нәрсә дигән сүз бу. Менә шуларны уйларга тиеш. Гомумән, мин гыйлемле кеше булсаң, мин яшь журналистларга әйтәм, күбрәк укырга тырышыгыз дип. Теләсә нинди темага син тирәнтенрәк яза аласың. Әгәр инде гыйлемең булмаса, мәгълүматың булмаса, Алымны кеше кебек генә булса, ие, шуннан соң уртача гына. Теге гадәттәгечә башлыйсың инде. Сез Бу һөнәрегезгә ни өчен килдегез, кайчан килдегез? Киләчәккә планнарыгыз. Киләчәккә планнарыгыз ничек? Менә шуңа гына кайтып кала әңгәмә. Ансы дөрес, Риман абый, нәкъ дөрес әйтәсез. Ләкин менә шушы 50 ел эчендә журналистикага мөнәсәбәт тә үзгәрде бит. Менә хәзер бүген әйтәләр инде, мин үзем дә журналист дип әйтүче кешеләр бик күбәйде. Телефонын ала, ул төшерә, кирәк булса, әйме? Кирәк икән, телевидениедә һәм радиода яңгыраганчы ул хәбәрне яңгыратып өлгерә, үзенең подписчиклары, үзенең яздыручылары, караучылары белән. Менә бу безнең журналистикага хилафлык китермәдеме? Һәм ул алга таба китермәдеме дигән сүз бу риторик сорау әлбәттә. Мин аның җавабын нәрсә икәнен чамалыйм, синдә дә. Ләкин моны бу хәл алга таба да дәвам итәрме дип сорыйм. Менә дөресен әйткәндә, мине менә еллар барган саен бөтен кешедә буладыр ул. Кайвакытта курку хисе басып ала, күңелгә кереп куя. Әйтәм, мин артта калдым бугай инде. Заман үзгәрде, мин моңа ияләшә алмыйм. Бәлкем шулай кирәктер. Ие, мәрхүм Туфан абый әйтәдер, менә бу бөтен кеше компьютерда җыя башлады бит текстларны, име? Туфан абый әйтәдер, имам, миннән булмый инде хәзер. Без теге заман кешесе. Менә без шушы ручкадан аерыла алмыйбыз бүтән. Безнең эш түгел инде ул хәзер. Яшьләр шикелле нигә компьютерга ябыша, ябышу дип әйтәдер. Мин аны болай гына әйтелгән сүз дигән инде, хәзер уйлый башладым, чынлап торып, менә бу заман шул хәтле тиз үзгәрә, кызу. Әллә ни процесслар бара, артыннан җитешү читен. Һәм кайвакытта мин менә шул күңелсезләнеп куям да, әллә туктарга микән дип тә. Ләкин күңел безне авыру бит инде без Назым. Син дә журналист. Диагноз. Бу журналистлык ул һөнәр генә түгел, чир ул, чын журналистика. Мин үземне тыеп тора алмыйм. Менә кайткан бер нәрсә күрсәм дә, әй, бу турыда язарга кирәк әле. Аннан соң мин яшьләр янында күп буталарга яратам. Яшерен батыр түгел. Безнең редакциядә Ватаным Татарстанда яшь кызлар хәзер. Әле хатын кыз логикасы турында аерым сөйләшеп кирәктер. Минем моңа бар җитми, кая барып чыгарбыз име. Ләкин шушы яшь кызлардан мин үрнәк алам хәзер. Ничек тә үзеннән үзем әйтәм, ничек эшли болар, ничек язалар, ничек уйлар икән. Юк бар сорау биреп чыккан булам бүлмәләргә кереп. Ничек тә калмаска тырышам инде менә, белмим. Ләкин журналистиканың киләчәге дип ул бик киң сорау инде. Киләчәге. Ул гомергә гомерлек һөнәр, моңа хәтле дә булган, моннан соң да булачак. Чөнки журналистика ул барыбер дә арадашчы халык белән хакимият арасында. Ә халык та, хакимият тә беркайчан да юкка чыкмаячак. Аңа бар аралашчы кирәк булачак, хакимияткә үзенең уйларын җиткерүче кирәк булачак. Ул без булабыз инде. Сәясәтне җиткерүче. Сәясәт турында. Сәясәт турында да бит төрлечә язарга була, әйме? Сәясәт турында үзегез әйтмичә, белмичә генә, өстән-өстән генә нәрсә күргән, шуны язарга була. Аны хәзер фейк та дип әйтәләр була инде, әйме? Тегеннән бер карашны алалар да, шуны тараталар да, баксаң, күрсәң, аның төбендә икенче әйбер яткан була. Ләкин бит инде авыр заманнарда ул сәясәт һәрвакытта да булды, теге үткән заманда да булды ул. Сез шул сәясәтне Шәймулла абзыйлар авызына әйттерерлек дәрәҗәгә җиткереп аңлатадыр идең син кешегә. Фагыйлә апалар. Фагыйлә апалар, әй, менә шундый аңлатыр өчен сүзнең кадере китмәде. Аның әзрәк җаваплылыктан качу да булгандыр инде ул, Назыйм. Кеше авызыннан әйтергә симе? Теге кайвакытта ни бик кемгәдер бик ошап җитмәс дигән фикерләр туа бит. Болай әйтсәм, болай язсам дип име? Ул вакытта мин инде өстәп куям. Шаймулла абый әйтмешли, минем урында Фагыйлә апа булса, фәлән дип әйтер иде, менә шул. Ансы инде бер алым, бер алым гына инде ул. Чөнки бөтен нәрсә, дөресен әйткәндә, ул теге без инде цензура турында сөйләшкән бар синең белән, цензура дигән нәрсә ул шартлы да нәрсә бер уйлаганда, ул хәтта рәсми цензура булмаса да кешенең күңелендә булырга тиеш. Менә минем сорауга, икенче сорауга, чираттагы сорауга җиттек. Чыннан да, рәсми рәвештә бездә цензура юк хәзер, әйме? Ул тыелган закон белән. Ләкин цензура бар, дөрес әйтәсең син, әйме? Цензура ул үз-үзеңне тыюдан башлана иң беренче чиратта, әйме? Һәм, әлбәттә, истән шалтыратулар, аны беркем дә бүген әле закон белән тыймады. Гомергә булды инде. Чакырып алуларны беркем дә тыймады, әйме? Ул бар һәм булачак. Закон алдында җавап бирүләр барса. Менә бу цензурадан, менә шушындый бүгенге заман цензурасы дип әйтәбез инде без, әйме? Менә бүгенге заман шартларында үзеңнең фикереңне әйтүнең нинди алымнары бар, нинди алымнардан файдаланасың син? Тәҗрибәле публицист буларак. Беренчедән, менә ул элек тә булгандырмы, хәзер бигрәк калкуырак сизәм мин аны. Кеше үҗәтләндеме, киресе, киресен әйткәнне ярата башлады. Яхшы, начар дип әйткәнне, ниндидер менә кешен кемдер фейк дип әйттең бит әле. Нәрсәдер ишетсә, менә шулай әле ул, аны белгән кеше кебек әйтә. Шулай икән бит ул, ә син монда сөйләп торасың дип, сине төрттереп куярга мөмкин. Иң әйбәте шул дәлил инде аның. Моны ялган инандырыр өчен. Ие, һәм дәлилләү өчен әлеге дә баягы яңадан акыл кирәк. Тәҗрибә кирәк, тормыш тәҗрибәсе кирәк. Кеше ышанмаслык хәлне чын булса да сөйләмә дигән сүз бар безнең татарда, әйме? Ләкин бүген үзләрен блогер дип санаучылар, гомумән, теге җиңел журналистика дип әйтәбез, сары журналистика. Менә шундый тузга язмаган әйберләрне алга чыгару белән шөгыльләнә. Күбрәк шундый әйбер язган саен аның укучысы күбәя. Ләкин икенче яктан караганда, Риман абый, килешәсез микән? Шундый мәгълүматны кулланып үскән буын үзе дә шундыйга әйләнә бара. Ул дебилләшү дип атала инде зурлап әйткәндә, әйме? Менә моңа каршы торуның сыйфатлы матбугатка ихтыяҗ артырмы алга таба дип кенә сорамакчы булам. Мин блогерларны бөтенләй бетереп ташлыйсы килми. Алар да төрлесе бар. Эшчәнлеге белән кызык, теге якыннан кызыксынган юк. Шулай да беләм, кайберләре бик файдалы мәгълүматлар куялар эфирга, ансы да әйбәт. Сирәк кенә булса да, әле менә бер җыелыш булган, коллегия утырышы Татмедианың, шунда бер егет белән әз генә сөйләшеп алган, ул миңа эчтәлеген әйтеп бирде, үзенең эшчәнлегенең яхшы, аның уйлары, аны тел саклауга, милләт саклауга да кагылышлы, кызыклы гына эш алып баручылар да бар. Ләкин журналистик принципларын саклаган очракта, Риман абый. Ие, менә бу егет саклый кебек. Сүзең өчен җавап бирү дигән сүз инде бу очракта, әйме? Җаваплылык дигән сүз. Теләсә нәрсә язу түгел, әйме? Кенәп сөйләшеп кенә булмады. Андыйлар бардыр ул. Бу гомергә булгандыр инде ул бу мәгълүмат чараларында шушындый кризис янаган чорлар дип әйтимме соң инде, заман үзгәргән саен сынау барган бит мәгълүмат чараларында, һәр вакытта зур сынаулар аша үтәргә туры килгән аңа. Һәм шул ук син телгә алган коллегиядә журналистларга шундый бурыч куелды. Чыннан да теге фейклар белән көрәшкәндә сезгә таянырга кирәк булачак дип. Коточкыч бара бит ул мәгълүматлар. Менә мин аңа ышанмыйдыр, аңа кеше ышанырга мөмкин, әгәр дә күпмедер дәрәҗәдә таныш булмаса, бүгенге сәясәт белән ышанырга мөмкин. Әллә нәрсәләр күрсәтәләр, булмаган әйберләрне. Анда 2-3 ел элек төшергән сюжетларны китереп кыстыралар. Бик каты сугыш бара. Сукыр тавыкка бар да. Әйе. Коточкыч сугыш бара, мәгълүмат сугышы. Мин аны кире какмыйм, бик дөрес. Безгә бурыч куелган, ул юктан гына килеп чыккан нәрсә түгел. Журналистиканың вазифасы шуннан гыйбарәттер ул. Без гел ничек кенә булса да хакыйкатьтән ерак китмәскә тиеш. Нинди генә заман килсә дә, дөреслекне язарга тырышырга кирәк. Менә син алымнар дип сорадың, ул алымнарга мин тукталасы килми, чөнки грамотам җитми. Нинди генә теге чикләүләр булса да, барыбер син дөреслектән ерак китергә тиеш түгел. Нинди юл белән генә булса да, син аны сиздерергә, әйтергә тиеш, халыкка җиткерергә тиеш. Безнең хезмәт мактаулы да кыен да, әйме? Шулай, шулай. Риман абый, бер әңгәмәңдә син болай дип әйткәнсең, да куркыта картлык дигәннәр дигәнсең, әйме? Но мин аңлыйм инде, теләсә кем әйтә, картлык, ләкин син беренчедән тормышка фәлсәфи күзлектән карый белә торган кеше буларак, публицист кеше генә түгел, публицист буларак, диндәге иманлы кеше буларак сине нәрсә куркытырга мөмкин? Нәрсә уйлап әйттең икән син бу сүзне? Ул картлык инде ул шул фикерләү рәвеше үзгәрә, зиһен тарала башларга мөмкин. Шуларны уйлаганмындыр, ярый минем теге. Мин хатын сөйләгәнне бик яратмыйм инде, үзе турында әйткәнне. Аның бер сүзе бар. Турыдан-туры әйтми ул инде. Я нитеп куя. Бүген эшкә соңга калмыйсыңмы соң? Яки ир кешенең иртә белән эшкә чыгып китүе әйбәт инде ул, име? Бу картаймаска өндәү инде, име? Аннан соң мин үзем дә тик тормас бит. Менә мин озын бәйрәмнәрдә, мин сиңа әйтеп сөйләгән бар, озын бәйрәмнәрдә мин газапланып бетәм. Авыруга әйләнәм мин. Каян уйлап чыгарганнар 7-8 көнлек жал бәйрәмнәрен дип. Шуңа күрәдер дә инде ул синең теге журналистлык Аллаһ стажың 50 елга тула торгандыр. Шушы түгел инде ул, әйме? Шушы чир бетмәсен инде бездән. Күңеле кайтып, әллә кайчан ташлаган булыр берәү булса, әйме? Бер бүгенге. Гам бетмәскә тиеш кешедә. Сиңа куркасы юк, син башлаган эшләр дәвам итә. Мәсәлән, безнең Татарстан телевизия компаниясендә син уйлап чыгарган заманында менә шунда эшләгәндә Уйнагыз гармуннар тапшыру яңадан гөрләп эшли башлады, әйме? Ватаным Татарстанда син язган материалларны рәхәтләндереп көтеп алучы укучысы бар бүген, әйме? Шуннан соң син иң беренче тапкыр экранга чыгарган, хәзерге сүз белән әйтсәк, зәңгәр экранга чыгарган Салават Фатхетдинов халык җырчысы, әйме? Ул сиңа бүген дә рәхмәтле. Син бик күп игелекле эшләр эшләгәнсең журналист буларак, һәм сиңа аның өчен куркасы, уңайсызланасы юк дип әйтмәкче булам. Эшләгән эшләрең, гамәлләрең алдында. Тыйнак кына әйтеп куйыйм инде, үземне тикшерү өчен. Бу минем эшем, Назыйм. Шулай булсын, алга таба да шулай эшләргә булсын, Риман абый. Без менә Аллага шөкер, ничектер зур мәртәбәләргә ирешү турында мин минем ой кергәне юк. Башыма да кереп чыкканы юк дисең. Мин шуңа шатланам. Кеше аны болай гына әйтә инде, кыланып кына дип кабул итә. Мин кылам ихлас, менә мин Сәлам Риман дигән мәкаләдә бастырган идем юбилей уңаеннан Ватан Татарстаннан кешеләр укыган. Күбесе килешкәннәр, дөресен язгансың, Риман, диләр. Миңа калса, публицист дигән халык каләм иясе дигән сүз инде ул, ул дәрәҗә, Риман абый. Аны аңа ирешергә теләсә кем ирешә алмый торгандыр. Сүз юк бит аның, публы халык дигән мәгънәдә. Әйе. Халык өчен эшләү. Марсель Пруст сорауларына күчәбез азакта. Андый да бар мени? Ир-атлардагы син югары бәяли торган сыйфатлар. Бик озакка сузмыйча гына, берничәне генә. Иң беренче кешелеклелек, дөреслек, ялган сүз әйтмәү һәм кешене рәнҗетмәү минем өчен. Ә хатын-кызлардагы? Хатын-кызда иң беренче тугрылык дим мин. Тугрылык ул иреңә дә, гаиләңә дә, ничек кенә әйтсәләр дә, хатын-кыз бар гаиләнең терәге булып кала һәм ул гаиләнең турылыклы терәге дә, җыеп тотучы гаиләне. Синең өчен иң зур бәхетсезлек нәрсә ул? Дусларның миннән йөзләрен читкә боруы дим мин. Бер үзем калудан куркам мин. Киңәшсез, киңәш табышсыз яшәүдән куркам. Һәм хыянәттән, әйме? Хыянәт итү бит инде ул дусларсыз калу дигән сүз, әйме? Яраткан язучыларың? Элекке вакыттан. Юк, мин Мөхәммәт абыйны бик яратам, аны яратмаган кеше юктыр. Мин аның язу стиле дә ошый. Гариф абый да бик ошый миңа. Туфан абый. Әйе, Туфан абый инде үзенә үзе, чөнки Туфан абый минем иҗатымда бик зур роль уйнаган кеше. Мин үзем дә белмәстән, хәзер шуның стиль белән яза башладым әзрәк кенә. Аны кеше дә сизә икән. Туфан абыйчарак яза башладың шул дип төрттерүчеләр дә булды әле. Без классикларны укып үскән кеше, Назым син шуңа күрә алар Алар миңа бөтенесе дә якын. Берсен генә аерып куясы килми. Тормыштагы девизың? Кайгыларга баш имә. Кайгыларга башың исең, рәхәт яшәрмен димә дип мин җырлап та куям кайвакыт. Амин, шулай булсын. Менә шулай иттереп, шундый девизны җырлап яшәргә язсын, Риман абый. Амин, шулай булсын. Акыллы кеше алданмас та, алдамас та ди безнең халык. Болгавыр тормышта алданмыйча, Кыйбланы җуймыйча яшәүчеләрдән булсак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.